Республикала янәлә сер котыра. 26 гыйнварга карата алынган мәгълүматлар буенча Сибай калаһында бер тәүлектә 24 кеше сер йоктырганы. Буга тиклеме был хан 7 генә ине. Коронавирустың яңа микрон түре баш калкыту сәбәпле радиоферритулы властың дәүләт һәм муниципаль органнарына хезмәткәрләрен дистанцион эшкә күчерергә тәкъдим итте. Ултырыштар стационар социаль хезмәтләндерү учреждениеларын автономлы режимга күчерүдә каралды. За третью неделю 2022 года мы видим регистрацию большего числа пациентов с новой коронавирусной инфекцией на 26%. Это связано с распространением штамма микрон на территории Республики Башкортостан. При этом выписано с выздоровлением 93% от общего числа заболевших пациентов. За последние сутки это 214 человек. Основная масса пациентов с новой коронавирусной инфекцией получает медицинскую помощь в амбулаторно-поликлиническом звене на дому. Это более 86%. Омикрон юктыручылар ауруды еңел рәвештә һәм симптомдарсыз үткәрә. Был осракта поликлиникаларга көч төшә. Шуңа күрә амбулатор звеноны көчәтү бурысы куелды. Төбәк башлыгы кеше күп йөргән урыннарда санитар-эпидемиология нормаларын катгый үткәрергә сакырды. Вакцинацияны дәвам итәргә кушты. Сибайда был тәңгәлдә эшләр туктаганы юк. Қалала вакцинация дәвам итә. Әлеге вакытта 3 вакцинация пункты булдырылган. Береһе Аструм сауда комплексында булһа, Үдәк майданда КАМАЗ автомобиле нигеҙендәге пункт эшләй. Шулай ук поликлиникала прививка яһатырга мөмкин. Барлык пункттар да ялһыҙ эшләй. Ҡалалаштарҙы йоғошло сиргә ҡаршы прививка яһатырга саҡыра. Шулай ук ревакцинацияла бара. Сөнки прививка һалдырғандан алып 6 ай үтергә яңынан яһатырга тәҡдим ителә. Ревакцинация булараҡ теләгән препаратта һалдырырга мөмкин. Бөгөнгө көндә Спутник V прививкаһы үҙенең әһәмиәтен иҫбатлаган вакцина булараҡ билдәле. Ул 2 компоненттан тора. Ул шулай коронавирустың омикрон төрөнә ҡаршы тороусы дару булараҡ та тәҡдим ителә. Шуны ла әйтеп үтәргә кәрәк, балаларга һалыу өсөн республика Спутник М вакцинаһы ҡайтарылды. Был хаҡта һаулыҡ һаҡлау министры Максим Забелин белгертте. Яҡын арала профилактик сара ҡала һәм райондар дауаханаларына бүлеп ебәреләсәк. Фәруаз Рафиҡов, Руслан Көмөшкулов, Ирдат Музафаров, яңылыҡтар.